Татарстан Республикасы президенті қаршындағы татар тілін сақлау һәм үстеру мәсьәләләре комиссиясы тарафынан игълан ителгән татар телендәге әдәби әсәрләр бәйгесе тәмам. Роман номинациясеннән кала башка җиңүчеләр узган ел билгеләде инде. Татарстан язучылар берлегендә роман жанры җиңүчеләре дә ачыкланды. Конкурска барлыгы 15 роман килгән. Ябык әдәби конкурсның роман жанры җиңүчеләре 2022 елның 1 февралендә язучылар берлегендә роман номинациясе буенча конвертны ачып, җиңүчеләр исемлеге бәян ителде. Беренче урында «Бер сәгатьтә ничә мизгел бар» романы белән Зөлфәт Хаким, икенче урынны яулаган «Урда ханы үзбәк» романының авторы Фирдус Гыймалдинов, өченче урында «Фәхрине үтереп ташладылар» романы белән Рауил Сабыр. Біздің жюрида 9 кіші, оларның шаптыйы біздің әдебиет галимнәре, университеттан, фәннәр академиясеннән һәм беренче язучы. Шуңа күрә укып, біз инде җыелыштык беренче тапкыр, бәхәсләр булды. Беренче урын турында бернинди бәхәс алмады. Биттинесе бер тавыштан шушы Әлиф Кермәннең шундай псевдоним иде инде ул «Бер сәгатьтә ничә мизгел бар» дигән романын иң беренче урынга чыгаруга барысы да риза булды. Ул Зөлфәт Хаким булып чыкты. Шулай ук менә икенче, өченче урыннар мәсьәләсенә яңа бәхәс булдык. Кайсысын икенче урынга куярга, кайсысын өченче урынга куярга. Анда да без уртак фикергә килдек. Икенче урында, демәк, «Урда ханы үзбәк» дигән тарихи роман. Сабирулла булып чыккан, Сабирулла иденде тәхәллүсе, шаматы, ул Фирдус Гыймалдинов булып чыкты. Безнең өчен бөтенләй китерелмәгән автор. Казанлыкларның беренче, икенче саннарында «Буа» дигән романы дөнья күрә. Һәм бу табигыйдыр да, демәк, кеше чынлап әдәби иҗат белән шөгыльләнә башлаган. Роман тарихи структурасы бик камил. Фәхрине үтереп ташладылар. Шулай ук менә шушы әхлаки сыйфатлар, мәсәлән, кеше тормышында, яшь чагында ниндидер хата эшли икән, шушы хата барыбер өлкәнәйгәч, аның нәтиҗәсе барыбер килеп чыга. Әлеге әсәрләр һәммәсе дә быел Казанлыклар журналында басылып чыгачак. Күрә бу жюри әгъзасы буларак та инде менә шушы конкурста оештыручыларның берсе буларак та катнашып, бик канәгать, бигрәк тә менә шушы роман номинациясендә безгә чыннан да яхшы әсәрләр килде, әдәбиятыбызны баетып җибәрә торган, укучыларга кызыклы темалар, яңа темалар бирә торган әсәрләр килде. Бүләкләү тантанасын 21 февраль Туган телләр көнендә уздыру планлаштырыла. Ләлә Зайнуллина, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.